бәйрәм кичләре туганнар. Күңелешистә моңлы кеше генә гармун уйнарга өйрәнә ала диләр. Бу сүзләрдә берникадәр хаклык та бардыр, чөнки уен коралларында уйнарга өйрәнү өчен теләк кенә түгел, сабырлык, ихтыяр кеше, үҗәтлек кирәк. Барыбызны да гармун моңы белән кинәндереп, шул таланты белән бабабызны хәтеребездә саклаучы абыебыз Хәсән Ринат Әсгать улы бүген үзенең 60 яшен билгеләп үтә. Нурия апага олы терәк һәм тугры тормыш иптәше. Балалары өчен шат күңелле һәм кайгыртучан ата, аныклары өчен яраткан, хөрмәт иткән бабай ул, ә безгә ярдәмчел, мәрхәмәтле туган булып яши белә. Ринат абый, сине гомер бәйрәмең белән котлап, тазалык, саулык, якты киләчәк, бәхетле матур көннәр, тигез озын гомер телибез. Гаилә дусларыгыз, туган тумачаларыгыз тик сөендереп торсын үзегезне. Гомер үтә алыгаян димә, үзгәрмибез, акыл җыябыз. Гөрләп торган зур гаилә булды яшьлектәге кырган аягыз. Игелекле балалар тәрбияләп, зур тормышка аяк бастылар. Тигез картлык, аныклар бәхте өмет булып көтә каршыда. Булганына шөкер кылып яшә, тигез сөтеп гомер йомгагын, куанычлар тулы поезд булып килсен сиңа туар елларың. Килер елларыңның гомереңнең бөтен ягы булсын түгәрәк, һәр чак шулай бердәм, тату булып, гомер итик әле бергәләп. Иң изге теләкләр белән энең Рәфәт гаиләсе. Birgə üssək də biz daralışdıq türlü yaxlarga. Bala şaqının yaxdı istəligi darda bizini tuğan yaxlarga. Dünya matur əgər birgə bulsaq, tuğanlar dip yanıb köyüb dursak, nindigini xəller bulmasa sözlər, sağış kengəş sirlər, uy tiləklər bik küp jıyılğan. Bir kuruşu, özü bir